Үзләрегенә бүлгән Билге бар аларның, әнә шундый билге бу. мин дә күреп калдым. Бер дә җиңел түгелдер чын фикси булулар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, Кирәк алтын куллар. Кыска ялганыш. Безгә синең әтиң бүлмәсендә уйнасак ярыймы? Без уйнарга түгел, ә сәяхәткә, ягъни экскурсияга килдек. Әнә кара, монда музей шикелле. Менә мәсәлән моның нәрсә икәне аңлашылмый. Монысы бөтенләй билгеле булмаган нәрсә. Тавышланмагыз музейда. Нинди экскурсовод инде син? Үзең берни дә белмисең. Ник белмәскә? Беләм. Бу конденсаторны тикшерергә кирәк. Монсынмы? Кагылма! Нигә? Музейда түгел бит без. Ул бик куркыныч. Сине ток сугарга мөмкин. Сез үзегез кагыласыз бит. Мин күрдем. Җайланмалар сүнгән чакта гына. Ә хәзер ул тог астында. Күп гасырлар буена фиксилар бары тик механик җайланмаларны гына төзәтә килде. Ә кешеләр электр җиһазларын уйлап тапкач, аларны да үзләштерергә туры килде. Баштарак фиксиләрне еш кына ток суга иде. Бик авырттыра иде. Тора-бара фиксиләр аңлады. Сүнмәгән җайланмаларны төзәтергә ярамый. Гомумән, тышсыз тимер чыбыкларга кагылу хәтәр. Тагын шул аңлашылды. Гади суда электр тогын үткәрә. Шул сәбәпле, әгәр дә күлләвектә өзелеп төшкән тимер чыбык ята икән, якында килмәскә. Бик каты итеп ток суачак. Фиксиләр буларны яхшы белә. Кешеләр дә әлеге кагыйдәләрне үтәсеннәр иде. Менә бу радио алгыч. Әтигә ул бабайдан калган. Аңа 60 елдан артык инде. Әпши! Бабаңамы? Радио алгычка. Уху! Эшлиме соң? Хәзер тикшерәбез. Нәрсә бу? Ахрысы утны сүндерделәр. Бәлки, кыска ялганыштыр. Белеп киләм. Ха! Сез менә әле кыска ялганыш ясадыгыз. Без радио җибәрмәкче идек. Ләкин баба, музейда, ой, бүлмәдә ут та бетте. Бөтен фатирда да ут юк. Алайса мин тәбикмәкне дә җылыта алмыйм. Тиздән ул үзе дә җылыныр. Хәзер суыткыч та эшләми. Симка, нәрсә соң ул кыска ялганыш? Гадәттә, электр тогы җайланмаларга ике чыбык белән тоташа. Электр тогы җайланма аша үтеп файдалы эш башкара. Мәсәлән, утыкны кыздыра. Әгәр дә чыбыкларны утуксыз гына турыдан-туры бер-берсенә ялгасаң, алар үзләре җылына башлый. Гомумән, чыбыклар бөтенләй янып чыгарга мөмкин. Әнә шул була да инде. Кыска ялганыш. Ул чыбыклар ялангычланганда яки ниндидер җайланма төзек булмаганда килеп чыга. Менә син ватык радионы җибәргәч, өйдәге чыбыклар яна башлаган. Нәрсә? Бөтенесе янып беткәнме? Юк инде. Өйдә сүндергеч автомат бар. Чыбыклар җылына башлагач, ул утны сүндереп куя. Ә бу автомат сүндергеч утны яңадан кабызсын өчен әти-әнине көтәргә кирәкме? Әлбәттә, сиңа бәхет елмайды. Яныңда без бар. Әйе, ә безнең Атипус белән Әнисәй бар. Киттем, ни булганын аларга әйтеп киләм. Ә сез радионы сүндерегез. Ток сукмасмысың? Нинди ток? Синең аркада бөтен ток бетте.
Әзерме? Теребез! Ура! Тудыш! Едем, Димыч, нишлибез? Сәяхәтне дәвам итәбез. Туктагыз, мин дә сезнең белән. Син бит Әтипа Санисай белән телевизор рәтлидең. Алар миңа сезне тикшереп торырга куштылар. Монда. Үзләренә эш әзрәк булсын өчен. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр